Шәһәбеттин Мәрҗани исемендәге Тарих институтында татар сәнгать белеменә нигез салган галим, Идел буенда беренче сәнгать белеме докторы Фуат Вәлиевнең 100 еллыгы уңаеннан халыкара конференция узды. Ул Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстанның сынлы сәнгать музее, Шәһәбеттин Мәрҗани исемендәге Тарих институты, Татарстан Республикасының мәдәният өлкәсендә инновацияләр һәм традицияләрне саклау ресурс үзәге белән берлектә уздырылды. Мирас һәм заман сәнгатьтә һәм архитектурада традицияләрне өйрәнү, саклау һәм киләчәк буыннарга тапшыру проблемалары дигән халыкара фәнни конференция быел 6-нчы тапкыр үткәрелә. Америка Кушма Штатлары, Нидерланд, Швейцария, Казахстан, Үзбәкстан, Азербайҗан, Россия төбәкләреннән барлыгы 40 галим катнашты. Аларның 15 докладларын онлайн рәвештә сөйләде. Стенде biz әйтәбез, безнең бакылманчы ул санаигы нәфисәнең татар санаигы нәфисәнең нигез салучы, ләкин шул ук вакытта фәнни гамәли сәнгатькә омтылганда безнең Стенде Фуат Хасанович ул чыннан да безнең сәнгатькә бик зур, гаять зур өлеш кертүче шәхес. Һәм Стенде бу конференциягә кызгану катнашучылар саны географиясе бик киң. Кырымнан да бар, чит илләрдән дә катнашучылар бар һәм без уйлыйбыз, бу конференциянең нәтиҗәләре ул кирәк булачак безнең рәссамнарга да һәм безнең киләчәккә.